Исәнмесез укучылар. Бүген дәрестә параллель турылар, аркылы ятучы, якташ һәм тиңдәш почмаклар белән танышырбыз. Шулай ук ике турының параллельлек билгеләрен өйрәнә башларбыз. Хәзер яссылыкта турыларның үзара торышын карап китик. Беренчесе. Турылар кисешә, ягъни аларның бер уртак ноктасы була. Мәсәлән, А һәм Б турылары О ноктасында кисешәләр. Икенче очрак турылар кисешмиләр. Мәсәлән, бу очракта А һәм Б турылары кисешмиләр. Андый турыларны параллель турылар дип атыйлар һәм А параллель Б дип тамгалыйлар. Укучылар, әйтегез әле, рәсемнәрнең кайсында параллель турылар сурәтләнгән? Әйе, җавап дөрес. А рәсемендә А һәм Б турылары параллель. Б рәсемендә А һәм Б турылары кисешәләр. Ягъни алар параллель түгел. В рәсемендә шулай ук А һәм Б турылары параллель. Алар кисешмиләр. Параллель турылар белән бер рәттән параллель кисемтәләрне дә тикшерәләр. Мәсәлән, А һәм Б параллель турылары бирелсен, һәм шушы параллель турыларда ятучы АБ кисемтәсе һәм СД кисемтәсен алыйк. Ул вакытта, әгәр дә кисемтәләр параллель турыларда ятса, АБ һәм СД кисемтәләре параллель дип әйтәләр. Шулай ук параллель нурлар да булырга мөмкин. Мәсәлән, А һәм Б параллель турылары бирелсен. Бу параллель турыларда АЦ нуры һәм БД нурын карыйк. Ул очракта параллель турыларда ятучы нурлар параллель булалар. АЦ нуры һәм БД нуры параллель була. Хәзер алга таба ике турының параллельлек билгеләре белән танышып китик. Аның өчен ирекле А һәм Б турылары һәм бу ике турыны кисүче С турысын сызык. Ничә җәелмәгән почмак барлыкка килә? Әйе, почмаклар монда безнең 8 һәм бу почмакларны саннар белән тамгалыйк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 һәм 8нче почмак. С турысы бу очракта А һәм Б турыларына карата кисүче дип атала. Бу җәелмәгән почмакларның аерым исемнәре бар. 1 һәм 6, 2 һәм 5 почмагы, 1, 6, 2 һәм 5 почмагы аркылы ятучы почмаклар дип атала. 3 һәм 5, 4 һәм 6, 1 һәм 8, 2 һәм 7 почмаклары тиңдәш почмаклар дип атала. 1 һәм 8, 3 һәм 5, 4 һәм 6, 2 һәм 7 почмаклары тиңдәш почмаклар булдылар. Һәм шулай ук 1 һәм 5 почмагы, 2 һәм 6 почмагы якташ почмаклар дип атала. Хәзер алдагы сорауларга җавап биреп карыйк әле. Түбәндәге рәсем буенча аркылы ятучы тиңдәш һәм якташ почмакларны әйтеп карыйк әле. Дөрес җаваплар белән танышып китегез. Ике турының бу почмаклар белән бәйле 3 параллельлек билгесе бар. Бүген шуларның берсе белән танышып китик. Теорема. Ике туры кисүче белән кисешкәндә барлыкка килгән аркылы ятучы почмаклар тигез булса, бу турлар параллель була. Хәзер теореманы исбатлауга күчик. Теореманы исбатлаганда ике очрак булырга мөмкин. Беренчесе, А һәм Б турыларын
C кесушесі белән кискәндә барлыкка килгән 1 һәм 2 почмаклары 90 градуска тигез булсын. Һәм бу кесешү нокталарын А һәм Б дип тамгалыйк. Ягъни теореманың шарты буенча АБ турылары бирелә. С кесүче һәм анда барлыкка килгән аркылы ятучы почмаклар тигез. Һәм алар 90 градус. 1 һәм 2 почмаклары 90 градуска тигез булгач, без нинди нәтиҗә ясый алабыз? Демәк, А турысы һәм Б турысы АБ турысына перпендикуляр. А, демәк, перпендикуляр АБ, Б турысы шулай ук АБ турысына перпендикуляр. 2 туры 3нче турыга перпендикуляр булса, алар параллель. Демәк, нәтиҗә ясыйбыз, А һәм Б турылары параллель. Ә хәзер теореманы исбатлауның икенче очрагына күчик. Ягъни теореманың шарты буенча безгә 2 туры бирелгән, А һәм Б турылары дип тамгалыйк. Һәм бу турыларны С кесүчесе кисеп үтсен, һәм анда барлыкка килгән 1 һәм 2 почмакларның тигезлеге бирелгән. Демәк, 1 һәм 2 почмаклары тигез, безгә А һәм Б почмакларының параллель икәнлеген исбатларга кирәк. С турысы белән кисешү нокталарын А һәм Б дип тамгалап куйык. Һәм шушы АБ кисемтәсенең уртасы О ноктасы дип тамгалыйк. Ягъни БО белән АО кисемтәсе тигез була. Һәм шушы О ноктасы аша А турысына OH перпендикуляры үткәрик. OH, демәк, А турысы белән перпендикуляр. Һәм Б ноктасы аша AH кисемтәсенә тигез булган BH1 кисемтәсен тамгалыйк. Демәк, AH BH1 кисемтәсенә тигез була. Шулай ук OH1 кисемтәсен тоташтырып куйсак, безнең 2 өчпочмак барлыкка килә. Өчпочмак OAH һәм өчпочмак OBH1. Бу өчпочмаклар 2 ягы һәм алар арасындагы почмагы буенча тигез. Беренчедән, BO кисемтәсен AO кисемтәсенә тигез итеп алдык. Икенчедән, теореманың шарты буенча 1 һәм 2 почмаклары аркылы ятучы һәм алар тигез дип бирелде. Шулай ук төзү буенча BH1 кисемтәсен AH-ка тигез итеп алдык. Өчпочмаклар тигез булгач, аларның тиңдәшле элементлары да тигез була. Ягъни барлыкка килгән 3нче һәм 4нче почмаклар һәм 5нче һәм 6нче почмаклар тигез була. 3 һәм 4 почмакларның тигезлегеннән OH нурының дәвамында H1 ноктасының ятканлыгын әйтә алабыз. Ягъни H1 OH нурының дәвамында ята. 5 һәм 6 почмакларының тигезлегеннән аларның 90 градуска тигезлеген әйтергә була. Алар 90 градуска тигез булгач, демәк, А турысы һәм Б турысы H1 турысына перпендикуляр була. А турысы демәк H1-гә перпендикуляр һәм Б турысы H1-гә перпендикуляр. Бу тигезлектән 2 туры 3нче турыга перпендикуляр булса, демәк, алар параллель була. Һәм нәтиҗә ясап, А һәм Б турларының параллель икәнлеген әйтә алабыз. А һәм Б турлары параллель. Теорема исбатланды. Бүген дәрестә параллель турылар, аркылы ятучы, якташ, тиңдәш почмаклар белән таныштык. Шулай ук 2 турының параллельлек билгеләре белән таныша башладык.